Юк, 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 бәйрәмнәрдә булмый, бәйрәмнәрдә мин хатын белән. Хатын белән аңлыйсыз. Ха, кара, кара, килә, кая барасың, килә монда, килә. Бер минутка. Тукта, шалтыраталар. Тукта, ашыкма. Әйе, әйе, ага. Сез минем дәвалый торган врач, әйеме? Ә, танымадыгызмыни? Ничек инде? Мин бит булачак депутат. Аһа, минем битне күргәнегез юк. Хәзер. Аһа, таныдыгыз. Иртәгә кереп чыгам, яма. Кереп чыгам. Бу күрсәтәсе әйберләрем бар иде. Ярар, ярар. Ярар, сау булыгыз, сау булыгыз. Бу ни, минем проктолог. Геморрой. Озак утыра, без бит депутатлар күп утырабыз, аңлыйсыңмы? Без милләт өчен янып, гел утыруда, гел утыруда. Кара әле, минем сиңа бер йомышым бар. Син бит, син бит язучы, язучы. Син бит әйбәт әйберләр язасың. Шуңа күрә миңа, миңа минем милли партиям өчен, милләт өчен яна биргәндә, минем политический партиягә, политический партиягә мин гел милләт, гел татарча гына сөйләшәм, политический партиямә программа язып бирергә кирәк. Ашыкмыйсың инде. Кара әле. Син минем белән алай сөйләшмә. Депутатлар белән алай сөйләштеләр. Мин синең начальнигыңны беләм. Эштән икенче көнне үк куачаклар сине. Аңлыйсыңмы син? Юкмы? Юк, шалтыратмагыз инде алай. Шулай булгач, тыңла. Менә минем программам бар. Менә шул программага миңа милләт өчен ярым йөрим мин, аңлыйсыңмы? Милләт өчен. Мин бары тик милләткә генә хезмәт итәм. Минем йөргән кызларым да барысы да татар милләтеннән, аңлыйсың? Мин башка милләт кешеләрен не признаю. Мин гомумән гел татарча гына сөйләшәм, понимаешь меня, аңлыйсыңмы? Вот, менә шулай. Менә минем политический партияма язып биргән программа кирәк иде, аңлыйсыңмы? Программа. Нинди программа? Менә мин бит Гөләүдар партиясеннән. Гөләүдар партиясеннән, аңлыйсызмы? Безнең партиянең үзенең төрле лозунглары бар, төрле язылган шул программалары бар. Менә беренчесе аның, беләсез, аңлыйсыңмы? Беренчесе аның татар милләтен югалтмау. Татар милләте өчен генә янып йөрү. Милләт, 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 аңлыйсыңмы? Беренчесе, икенчесе, икенчесе безнең партиянең шундый максаты бар. Без беркайчан да коммуналь хезмәт өчен сез, сез. Мин дә шул ук хезмәт, мин болай да түләмим. Коммуналь хезмәт өчен түләмәячәкбез. Юк, игътибар итмәгез. Икенчедән, икенчедән без түләмәячәкбез, ЖО түләячәк. ЖО түләтәбез. Менә шулай. Икенчесе, без беркайчан да начар юлдан йөрмәячәксез. Сезнең тротуар бармы? Бар. Шул тротуарга без җәябез линолеум, ковролин җәябез. Ашыкма, ашыкма, киләр монда. Ашыкма, тынычла. Менә ковролин җәячәкбез. Менә ул ковролин гына түгел, анда теплый пол үткәрәчәкбез. И син теплый полдан эшкә барачаксың иртә белән. Аңлыйсыңмы? Ой, ей чәчеп карыйсың абзый борчакны. Нинди борчак, нинди борчак? Борчак түгел монда милләт. Милләт, милләт дип янып йөрергә кирәк, аңлыйсыңмы? Бары тик милләтпәрвәр булу белән генә, понимаешь, татар телен үстерү белән генә, наверх аны үстергәндә, татар телен менә йөрәк әрни инде, йөрәк әрни. Менә, когда не знают татарча, понимаешь? Монда, монда безнең яңа стратегия бар. Иратлар, иратлар 45-тән пенсиягә китәчәкләр. Ә хатын-кызлар беренче баласын табуга ук. Беләсезме, 17 яшьтә бала таба, и сразу пенсия. И күп итеп пенсия алачакбыз. Ә без татар балалары ясаячакбыз. Аңлыйсыңмы син мине? Без милләт, татар милләте шундый. Менә шулай дип яшәргә тиеш. Мин чөнки милләт өчен. Милләт, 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 милләт дип янып йөрим. Минем татар балалары, татар балалары ясыйсым килә. Мин депутат булгач, яңгыр яудырачакмын. Периодически. Самолетлар белән. Аллаһка шөкер, бездә самолетлар күп. Самолетларга бай. Аңлыйсыңмы мине? Халык безнең милләт өчен янып йөргән депутатларны гына сайларга тиеш. Аңлыйсыңмы мине, юкмы? Кешеләр вакытыннан алда пенсиягә чыгачаклар. Мин депутат кәнәфиемә генә утырыйм әле. Аңлыйсыңмы син мине, юкмы? Аңлыйсыңмы? Аннан соң, аннан соң, аннан соң минем милләт, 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 милләт дигән китабымны язып бирә алмассың микән миңа? Юк. Мин акчаны жәлләмим. Күпме кирәк шуны хәтле бирәм. Акча бездә бер букча, кем әйтмешли. Мин журналист, үземнең иманыма хыянәт итә алмыйм. Сез бит ялганлыйсыз. Мин, гомумән, милләтпәрвәр кеше беркайчан да ялганмый алмый. Без бит депутатлар шуны. Депутат беркайчан да ялганламый, син шуны бел. Депутатлар гомумән халык өчен бары тик сезнең өчен генә, сезнең өчен генә эшлибез без, аңлыйсызмы? Халык җилкәсе киң ул, көчле ул, аның өстендә менеп аунап була дигән Тукай. Тукай алай димәгәндер инде. Ул депутатларны көлгән генә бит. Белмәгән ул безнең милли депутатларны, белмәгән. Белсә, ул шулай дип язган булыр иде. Юк. Туктале, туктале, кая киттең син? Минем китапны бастырсам, минем үземә акча җитә. Сиңа да җитәрлек итеп бирәм. Минем балаларына җитәрлек итеп, депутат кәнәфиенә утырып, Мәскәүгә милләт өчен ягып йөрергә китергә кирәк, аңлыйсыңмы? Язасыңмы китап? Юк, әйттем бит юк дип. Син бит Иманыма мин үзем хыянәт итә алмыйм. Нинди иман? Иман миндә. Мин бит милләтче. Милләтченең генә иманы була. Синең иманың юк, значит. Значит, син татар теле өчен, значит, син татар теле өчен янып йөрмисең. Әйдә бар кит. Милләт. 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 Карале. Бу журналист кызны күрдем. Милләтче түгел ул. Безнең партиягә икенче журналистны табырга кирәк. Яхшыны, милләт өчен янып йөри торганны. Аңлыйсыңмы? Ярар, очрашканчы. Рәйсә, күптән күргән юк, кая югалып йөрисең? Миңа журналистикадан китеп торырга туры килгән. Ага. Шулай? Ой, мин сезгә шундый сокланам. Шундый сокланам. Сокланырлык. Сезнең кебек башлы, сезнең кебек акыллы кеше дөнья итәсе. Юк, Сез шундый бер без бит милләтчеләр, депутатлар шундыйлар. Сезнең кебек кешеләр дөнья йөзендә юк. Әлбәттә, әлбәттә. Ой, сезнең сумкагыз, ой, сумкагыз. Сумка инде. Сатмын крокодилының тиресеннән. Почти, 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 почти. Крокодил белән бер тапкыр йоклаган сумка. Бөек Британия королевасының Шулай, шулай. пирчәткәләрен теккән фабрикада теккән. Әлбәттә, әлбәттә. Без бит депутатлар бу шарайры белән йөрмибез. Без бит милләт өчен ярып йөрибез. Милләт өчен ярып йөргәндә бары тик шундый әсбаплар гына, шундый сумкалар гына тагы бирергә кирәк. Аннан соң милли стратегия, милли стратегия белән ярып йөргәндә. Менә безнең депутатларның барысының да милли стратегиясе булырга тиеш. Милләт өчен янып йөрергә тиеш, аңлыйсыңмы? Ой, сезнең чалбарларыгыз карап торам. Мистер Фиргавеннәреннәреннән дә уздырган. Менә шулайрак булып чыкты шул. Ләкин минем бер борчуым бар. Нинди? Борчу әле ул? Без сезнең китабыгызны югалттык. Китапны? Кич белән кулдан кулга күчереп шуны укырга укырга дип әзерләнгән китабыгызны. Ни бит ул, ул мин китап язырга әзерләнеп кенә ятадыр идем әле. Бу бит минем бер таныш депутатымның китабы. Анда минем фамилия дә булырга мөмкин. Юк, юк, сезнеке, ул татарның килеп чыгышымы, чыгып килешеме, ну, менә аңладыгыз инде. Бит татарда, урыста башка националистта шул бер җирдән, бер тишектән чыга торгандыр инде ул. Сез нәрсә инде? Мин яңа китап язырга әзерләнеп кенә ятам. Миңа кеше кирәк шул китапны язырга. Милли стратегия буенча милләт, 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 милләт дигән китап. Менә бит мин ул, мин ул. Мин сезгә шул китапны язып бирә алам. Сезме? Ул супер булачак мин. Мин шуларның остасы. Уйлайсың. Мин сезгә 20 битлек рәсемнәр белән шундый шәп китап язып бирәчәкмен. Һәм хакын да күп алмыйм, 800 мең җитә. Алдагы биттә минем фотография 6 на 9. Күпме? 800 мең. Безгә китап язып бирсәң, синең 800 мең генә түгел, 2 миллион, 2 миллион акча алачаксың. Мин аны күз алдына китерә алмыйм. Һа, менә шулай китерәсең. Акча бездә бар. Син әйдә, китапны язып бир, түлим инде, түлим. Точно түлисезме? Ай, без депутатлар беркайчан да ялганламыйбыз. Без бары тик дөреслеккә генә, дөреслекне генә сөйлибез. Син кайчан булса да берәр депутатның ялганлаганын күргәнең бармы? Юк, без бит ялганлый алмыйбыз гомумән. Без бары тик дөрес сүзләр генә сөйлибез. Безне бит халык, халык, милләт сайлый. Аңлыйсыңмы? Алайсам, син, син миңа китапны яз. Аннан соң мин сиңа акчаны түләрмен. Ну, сез инде гадәттәгечә күнеккәнчә борчаклата бирмәссез дип Юк, уйлыйм. әлбәттә, без бит алдаламыйбыз. Мин бит- Акча булачак. Китап кирәк, китап, фотография. Мин бит сезгә халык түгел. Юк, юк, юк. Вәгъдәм. Вәгъдә, инде вәгъдә, Рәисә, мин кайчан, кайчан сезнең алдыганым бар. Башта акча, аннары китап. Акча, акча бездә бар, акча бар. Акча бездә гел бар, Рәисә. Сен, сез яшь хатын алдым дигәч тә. Хатынны картаялар бит хатын-кызлар, карасыңмы? Картаялар. Шунда мине күрмәдегез инде яныгызда. Без, Дөнья чибәрен. Рәисә, мин сине гел күрәм, гел карап торам. Шулаймы? Әйе, шуңа күрә китапны язсаң, синең бөтен нәрсә булачак. Башта акча. Башта китап, Башта акча. башта китап. Акча, акча. Башта китап. Ну бит миңа матурлыгымны саклар өчен, ассызыклар өчен акча кирәк башта. Акча кирәк. Минем балаларга да кирәк. Оныкларга да кирәк. Милләткә дә акча кирәк. Менә ул акчаны бары тик без депутатлар гына. Аңлыйсызмы? Без депутатлар гына. Менә шул без депутатлар гына ул акчаны Бик менә менә аңлыйм. без ул депутатлар гына ул акчаны так менә менә ул акчаны без бирә алабыз. Безгә бирсәләр, без бирә алабыз. Ә бирү өчен кәнәфигә утырырга кирәк, аңлыйсыңмы? Алайса Кәнәфигә. сөйләштек. Тукта, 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 тукта. Телефон шалтырый, телефон шалтырый. Так, алло. Алло, нәрсә? Ничек мине сайламадыгыз? Мин бармыйммыни депутатлыкка? Ә кем бара? Кем бара? Ә нигә мин түгел? Нигә мин түгел? Минем бит балаларымны, оныкларымны үстерәсем бар. Минем бит яшь хатын, аны ашатасым, эчертәсем бар. Миннән башка кем аларны үстереп җиткерер? Мин депутат. Депутат мин бит. Депутат мин бит. Сезне сайламадылармыни? Юк! Сайланмагач, акча юк, акча булмагач, китап та юк. Милләт. Милләт. Пәрвәр кешене сайламагач, ниндидер бер башка дин кешесен сайлау, ул үзеңнең халыгыңа хыянәт итү белән бер. Абзый, үз борчагыңа үзең таеп егылдың түгелме соң инде? Абзый, үз борчагыңа үзең таеп егылгансың түгелме соң инде?